Çıksanız çıkmadınız şimdi meni gına kerak misin bu öme? İşe oturasızsın şimdi? Çupa, canım, bakın, redaktsiya tirayonim otna boya jiyabız bitinde. Onda bir şüp de kalmadı, jitti buldu, hvatit. Әміне абунәшілерімізге әйті сөзім бар. Достар, қадірлі абунәшілеріміз. Вақытның нешік тез узғанын өзігізді тұясыздар енді имен. Енді міне язның ikінші ayı da uzып китә. Тиздән яшел шешеккә баткан җиргә дә аяк басарбыз. Шуңа күрә 2023 елның 2нче яртылыгына әзерләнергә вакыт җитте. Әйе, инде аңлагансыздыр. Яшел үзәнгә язылу турында сүзне алып барам. 1 апрельдән подписка эше башланды җәмәгать. Анысын беләсездер. Әмма язылырга ашыкмагыз, чөнки 10 апрельдән 20 апрельгә тикле ташламалы бәядән язылырга мөмкин яшел үзәнгә. Ә менә шунда инде ашыгырга вакыт. Чөнки дүшәмбе әле өлгерәм дип утырмагыз, чөнки соңга калырга мөмкинсез. Шуңа да әйтәм, язылу бәясе 695 сум 64 тиен булачак. Моннан да арзанрак бәя булмый җәмәгать. Әгез бергәләп яшел үзән газетасына язылыйк. Безнең социаль сетьләрне карап барган кешеләргә бик зур рәхмәт. Сайтыбызга кергән кешегә 1000 рәхмәт. Әмма сайтыбызда социаль сетьләрдә газета булмаса эшли алмый. Безнең нәкъ менә безнең балабыз, хөрмәт итеп, яратып үстергән балабыз шул газета. Шул газетага язылмасагыз, социаль сетьләр бездә бетә. Сезнең ярдәм безгә бик кирәк. Шуның өчен җәмәгать, безне дус итеп санаган кеше, татар телен үзенең ана теле булып санаган кеше яшел үзәнгә язылырга тиеш. Бик зур рәхмәт сезгә, язылган кешеләргә, язылып баручы кешеләргә. Сез безнең иң якын кешеләрбез.